Сәлем дуслар, күз ачып йомганчы тагын бер атна узып та китте. Ул арада безнең хит-парадта катнашучылар арасында ярыш дәвам итә. Лайклы хит тапшыруын башлыйбыз. Бүген сезнең белән мин Дилә Нигъмәтуллина. Лайклы хитта катнашучылар белән без атна сайын иҗат турында сөйләшәбез. Концертлар кую, җырларны таныту, костюмнар сайлау һәм башка темалар. Бүген дә бу традицияга тугры калырбыз. Җырчыларның репертуарларына кыскача анализ ясап алыйк әле. Кемнәрнең ничә җыры бар, репертуар дигән байлыкны ничә ел җыйганнар, кем нинди җырга өстенлек бирә. Хәзер барысын да белербез. Киттек. Гөлүс Хәбибрахманов әлегә үзенең репертуарын туплый гына. Интернет майданчыкларда аның 4 җыры бар. Әмма бик тиздән яңаларын ишетәчәкбез. Гөлүс яңа җырлар яздырып йөри. Тыңлаучылары өчен тагы 10ннан артык җыр әзерли. Шулай итеп репертуарында 20гә якын җыр җыела. Сез инде беләсез, Гөлүс мәҗлесләрдә бик еш катнаша. Татарларда бәйрәмнәр җыр-моңсыз узмый. Халык җырларын һәм ретро җырларны еш башкарырга туры килә. Аларны да кертеп санасаң, репертуарым бик бай килеп чыга, дип сөйләде башкаручы. Җырлар сайлаганда Гөлүс беренче чиратта көенә игътибар итә икән. Син минеке җыры да шулай сайланган. Аның көе чыннан да бик үзенчәлекле. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Гөлүс Хәбибрахманов, Син минеке. Жанымны йөрәкне яулаган, сине уйлап туймаган. Гөлем дип сине сайлаган, сайлаган. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син фәрештәм табылган җирдән, юлга карап мин көткән. Уйда мәңге син икән, мәхәббәтем син икән. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа
Гүзәл Гарафиеваның җырлый башлауына әле 2 ел гына, әмма ләкин шушы вакыт эчендә ул шактый зур репертуар тупларга өлгергән. Хәзер Гүзәлнең 35тән артык җыры бар икән. Аларның һәрберсенең үз тарихы, һәрберсе үзенчә якын. Репертуар җырчы өчен иң кадерле һәм мөһим әйбер дип уртаклашты ул. Киләчәктә Гүзәл Гарафиева башкаруында ретро җырлар да ишетәчәкбез. Димәк, репертуары тагы да байый. Безнең тапшыруда Гүзәл иреннәрең синең алдамый җыры белән катнаша. Сүзне аңа бирик. Гүзәл Гарафиева, иреннәрең синең алдамый. Киттек, карыйбыз. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың, янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың, җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә, синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр, назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә, яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Алмаз Закировка килгәндә, ул репертуарын туплый башлаган гына әле. Мин сон артыннан кумыйм, иң мөһиме җыр мәгънәле булсын, тамашачы күңеленә кереп калсын дип башкаручы. Алмазның репертуарында ретро җырлар да, композитор әсәрләре дә бар. Аеруча дустым композитор Айрат Җамалетдинов язган җырларны яратып башкарам. Дуслар белән бергә иҗат иткәндә җырлар матур була бит ул, дип сөйләде.
адашкан чагымда бәхетсең мине эзләп таптың. Елмаеп көләрлек, ярата беләрлек саф хисләргә ураттың. Бәхетсең мине таптың, ярат дидең, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешене таптың. Бәхетсең мине таптың, кочагыңда җылыттың. Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Бәхетсең мине таптың, ярат дидең, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешене таптың. Бәхетсең мине таптың, кочагыңда җылыттың. Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Караңгы юлымда, көтмәгән чагымда нур сибеп сукмагым яктырдың. Син миңа ышанып, мәхәббәттә янып, синле киләчәккә ашыктың. Бәхетсең мине таптың, ярат дидең, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешене таптың. Бәхетсең мине таптың, кочагыңда җылыттың. Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Бәхетсең мине таптың, ярат дидең, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешене таптың. Бәхетсең мине таптың, кочагыңда җылыттың. Кулларыма мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Бәхетсең мине таптың, ярат дидең, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешене таптың. Бәхетсең мине таптың, кочагыңда җылыттың. Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Винарис Илигеткә репертуар турында сорау биргәч, ул иң беренче чиратта бергә эшләгән композиторларын атап чыкты. Әдис Маликов, Гүзәлия, Хамис Әзмуханов, Фирзар Муртазин, Равил Хисматтуллин кебек исемнәр бар иде анда. Композитор һәм шагыйрьләр булмаса, мотор җырлар тумас иде. Без җырчылар аларга рәхмәтле булырга тиеш, ди Винарис. Винарис Илигет инде 20 ел иҗатта, аның репертуарында җырлар 120дән артып китә. Араларында төрлеләре бар. Күңелле җырлар, уйландыра торганнары. Күпләр Винарисны шаян җырлар аша белә һәм ярата. Ә безнең тапшырда ул романтик образда, мәхәббәт дип моңлана Винарис. Карыйбыз, Винарис Илигет мәхәббәт була ул үзенчә. Yaradam di әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә
Kileyken uzinşe Yaşlıkta da Kartlıkta da Bulayken uzinşe Мәхәббәтум кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт, өзеп алып татырга. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт кенә ул бер кайчанда онытылмый. Салкын сулар сибеп кенә аны сүндереп булмый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Була икән үзенчә. Була икән үзенчә. Хит-парадта Шишмә кызы җыры белән катнашучы Илназ Нургали иҗатта инде 10 ел. Аның барлыгы 23 җыры бар. Соңгы 2 елда аеруча күп җырлар яздырган. Кайберәүләр бәлки белми дә Илназ җырларын үзе дә яза. Репертуарындагы 30% җыр үзенеке. Аларны җырлау аеруча рәхәт. Үзеңнең күңелдән чыккач тамашачыга җиткерү җиңелрәк дип башкаручы. Лаеклы хитны Илназ Нургали дәвам итә. Seni üşrattım Yemlemükle şişme yanında Taң atkan şekinet miktir yoğalttım Yüreğimni saldım otlarga Basalmayım yürek yarsalarımni Tabir ikken seni koylardan Urra bolsam birge yürgen yollarına Mükle şişme çıkmay oylardan Basalmayım yürek yarsalarımni Tabir ikken seni koylardan Urra bolsam birge yürgen yollarına Mükle şişme çıkmay oylardan
Иреннәрең үпкән идем сине таң аткач. Üzgələnib ərliyim yürekkəyim Şunday şiver kızını yuğaltqaç Basalmayım yürek yarsalarımı Tabın ikən sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Basalmayım yürek yarsalarımı Tabın ikən sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Şeyle müklü şişmege kilip Burasına yatıp su içem Hıyallanıp sindip hissetip Müklü şişme bile sileşem Basalmayım yürek yarsalarımı Tabın ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Müklü şişme çıkmay oylardan Basalmayım yürek yarsalarımı Tabın ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Артур Исламовның жырлары бик күп. 15 ел эчендә ул инде шактый зур репертуар туплаган. Әмма ул жырларының төгәл санын әйтә алмады. Араларында халык жырлары да, классик композитор әсәрләре дә бар. Соңгы арада үзем язган жырларга өстенлек бирәм дип сөйләде җырчы. Артур фикеренчә, репертуар җырчының йөзе. Ул никадәр матур, мәгънәле һәм төрле булса, җырчыга да хөрмәт шул кадәр зур булачак. Шуңа да җырлар сайлау бик җаваплы эш. Безнең хит-парадта Артур Исламов тормыш яме җыры белән катнаша. Мәгънәле җыр, матур клип, әйдәгез бергәләп карыйк. Артур Исламов тормыш яме. Yolumdağı şeşeklerde her kaysımız üse matur gülden Kuldan kula kuşa жылы Üzülmesin bizning yürek jırı Aziz halkımız irinlerde ikmekdemi Rahmet yağsın tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde irinlerde ikmekdemi Rahmet yağsın tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Dostlar kirek uzun yolda Yol көңілсіз барсаң ялгыз гына Тамчылардан күл жайыла Бірге булсаң дүния матур булар Жерге бақыт тула Иреннәрдә икмәкдәме Рәхмәт яусын тырыш кешеләргә Бу тормышның бүтін яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Иреннәрдә икмәкдәме Рәхмәт яусын тырыш кешеләргә Бу тормышның бүтін яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә
икмәктәме рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме көчле рухлы батыр кешеләрдә иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме көчле рухлы батыр кешеләрдә бу тормышның бүтән яме көчле рухлы батыр кешеләрдә. Лилия Хайруллина да репертуарында ничә җыр икәнен төгәл әйтә алмый. Аныңча ул кирәк тә түгел. Чөнки җырлар һәр вакыт артып тора. Берсе языла гына, икенчесе инде әзер, әмма үзгәртергә кирәк. Лилия традицион эстрада җырларында заманча форматтан аерылып торганнарны да җырлый. Ә күптән түгел, мәсәлән, ул «Рәхмәт сиңа» «Ак чәчәкләр» ретро җырларын яздырган. Күңел халәтем шундый иде. Ул чордагы җырларда ниндидер серлелек бар, дип сөйләде Лилия. Лайыклы хитны җылы җыры белән Лилия Хайруллина дәвам итә. Салкын кышларда бер-беребезгә җылы өләшеп яшик. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит.
Автор башкаручы Илназар өчен соңгы 1-2 ел бик нәтиҗәле булды. Бераз тәнәфес ясап торганнан соң ул ныклап иҗат итә башлады. Узган 8 ай эчендә генә Илназар 25 җыр яздырган. Шунысы да кызыклы, җырларның барысы да ул үзе яза. Башка композиторларның иҗат җимешләрен башкарганы юк, әмма киләчәктә планнары бар. Репертуар сайлаганда Илназар бер кагыйдәгә таяна. Барысы да сыйфатлы булырга тиеш. Сүзләр, көй, аранжировка, тавыш яздыру һәм башкалар. Татар җырлары югары дәрәҗәле булсын иде. Без моңа лаек. Башкалардан калышырга ярамый, дип уртаклашты ул. Ә хәзер Илназарны җырлатсак та була. Лаеклы хитта тормыш дәфтәре җыры. Тормыш дәфтәренә язып, кем куясын ауларны, ничек кенә шын итәргә, бәхет дип юрауларны. Әллә якыннар теләге языла микән шунда? Шиша алмаслык серләр бар без яшәгән җиһанда. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Исән сау булсын якыннар, янда булсын туганнар. Дуслар бар бит безнең өчен, булсын дип тырышканнар. Тормыш дәфтәренә әйдә, үзебез языйк барсын. Кешенең узган гомере якты юл булып калсын. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Айрат Сафинның репертуары бик төрле. Кайберләрендә баян моңнары ишетергә мөмкин, ә кайберләре сикереп бии торган. Тамашачыларга төрле җырлар кирәк. Без яшьләр өчен дә, олылар өчен дә иҗат итәргә телибез. Алай репертуар байрак, кызыклырак була, дип сөйләде башкаручы. Хит-парадтагы "Син кайда" җырын да төрле яшьтәге кешеләр тыңлый ала. Яшьләрне музыкасы җәлеп итсә, олылар сүзләренә игътибар итә.
Мотор җырга сыйфатлы клип та төшергәч, аны тыңлау тагы да рәхәтрәк. Димәк, тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Nazlar iken bizning matur parlar itken min bit seni ömür boyu yarım itep kütüken yaşlıktan özü bizge yakın sevip öle gitken mehabetli yazlar digen şuşu iken seni koyda sin şunla min yaşlıkının tonları yazgating seni koyda sin şunla min yaşlıkının tonları yazgating günler miken dünler miken jan gazıyın nurun sipken elle vay mı yıldızlardan bәхет сүзен шиккен Bizning jaylar jitken Şatlık hisse balkı yüzüden Hislerini anlayayım bilem Yartı süzden Seni koyda sin şunla min yaşlıkının tonları yazgating seni koyda sin şunla min yaşlıkının tonları yazgating yaşlıkının tonları yazgating sin koyda Арсланның репертуарында 30лап артык җыр бар. Иң күп өлешен Арсланның ире Наил Муртазин язган җырлар алып тора. Аларны алар 3 ел дәвамында туплаганнар. Җырларны атна саенда чыгарып була. Әмма ул очракта сыйфат югалачак. Иҗатның кадере бетә. Шуңа да без җырларны озак эшлибез, кат-кат уйлыйбыз. Еллар узгач та оят булмасын дип уртаклашты Арслан. Такси җырында бик тиз генә иҗат ителмәгән. Беренче тапкыр үзгәрткәннәр, төрле ысуллар кулланганнар. Әмма нәтиҗәсе бик шәп килеп чыккан. Хәзер җырны тыңлагач, моны тагын бер кат аңларбыз. Лайыклы хитта Арслана.
Бешит хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Дидем Казан урамнарын, басылыр дип яраларым. Төнге такси алга чаба, ерагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Син чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән. Саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Шуның белән, дуслар, лайыклы хит тапшыру бүген ахырына якынлашты. Бүген җырчыларның репертуарына күзәтү ясадык. Җырлар сайлау, аларның сыйфаты турында сөйләштек. Шулай да, дуслар, репертуарда 100 җырмы, 10-мы мөһим түгел. Иң мөһиме, җырны тамашачы яратсын. Ул авторларның әйтергә теләгән фикерен ачып бирсен, кешеләрнең кәефен күтәрсен яки уйландырсын. Хит-парадта катнашучыларның уңышлы җырлары күбрәк булсын дигән теләктә калабыз. Репертуарлар һәр вакыт байып торсын. Дуслар, лайыклы хитта үзегезгә ошаган җырларга тавыш бирергә онытмагыз. Аларның язмышын сез хәл итәсез. Җырга тавыш бирү өчен аның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат Майдан ТВ сайтында. Ә бүген лайыклы хит тапшыруын мин Дилә Нигъмәтуллина алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.